1958 жылына келдім. Күннәрегезне ничек үткәрәсез? Үтейін де Аллаға шүкір. Қар болғанда қар керебіз. Жаңғыр болғанда керебіз. Үрдәкләр карыйсыз инде, әйме? Мисif апа, менә авылның язмышы менә шушындай хәлгә калыр дип уйлаган идегезме? Юк, уйламаган идем. Үзегез кайда эшләдегез? Санитар кылып эшләдем. Орда. Жуков авылында. Менә авыл бүгенге көндә шушындай хәлгә калган. Монда йортлар бармы? Мисif апа. Менә орман эчендә монда бер йорт. Монда бар иде. Жандылар алар, ул бер йорт. Хәзер менә монда кемнәр яши? Кемнәр монда? Хәзер яши бабаң 94 яшендәге бер бабаң. Кем исемле? Фәһим. Фәхим бабайга 94 яшь. Ибраһим бабаң. Кем белән яши авылда? Кызы белән. Йортларга монда газлар кергән, ахырысы инде. Газлар кергән, газыбыз бар. Су бармы? Суыбыз бар. Кыйларыбыз бар. Юллар инде монда булмаган инде бер вакытта да. Юк, булмаган. Бу кышкыны безгә юл ачып тора силсәгет. Тракторлар. Бу йортта кеше яшиме? Бу йортта кеше яшәми. Менә малайлар кайтып китте. Зияратны шистартып киттеләр шул. Ниш. Кайтып йөриләр инде булай. Кайтып йөриләр, Аллаһга шөкер. Элек бу куйга йөригезме? Йөригез. Гарифулланың бер Гимадиев Гарифулла бар иде бу вакытта. Ул әйтәдә, слушай, мине пасен монда только сен каласың дип әйтәдә. Дөрес әйткән. Дөрес әйткән. Әллә монда килдек машина белән. Әйе. Ул вакытта иң яше сез булгансыз инде. Мин. Менә без хәзер Фәхим бабайны эзләп, 94 яшьлек Фәхим бабайны эзләп киттек әле. Авылның икенче бер башына. Бер генә хуҗалык, бер генә урамлы авыл. Монда инде сукмаклар да юк. Сазлык әләйме? Күшегә йөрү дигән әйберләр юктыр инде, Мисif апа. Хәзер без авылның икенче башына киләбез. Selamet olup kalı Allah'a Teala'dan indi oldu. Biz ne şaşırdık şuna aşamıştık Allah'a şükür şu yaşa gittik. Ne şaşırsak da. Kardeş olay yok. Ne sabah şuna şebet işemiz. Allah-u Teala'sı bergen kamer bilen yaşadık indi Allah'a şükür. Мисif апа, бу кибет булган инде элекке вакытта. Кайчан ябылды ул? Белмим инде кайчан ябылганын. Ничәнче еллар булгандыр, анысын белмим. Менә монда әле бик зур иттереп туган авылым сиңа тагын бер кайтам әле дигән язу үлгәннәр. Моны кем илде? Моны Толетидан кайтып Харис белән бетелде. Ахметов Харис. Бәйрәм булган иде мәллә. Бәйрәм 85 ел. 80 еллык үткәрде. Авылның 80 еллыгына багышланган. 85 яшь, ул бу йортта үзе генә яши. Гали апа, көннәрегез ничек үтә? Үтә инде, яхшы үтә, намаз укыйбыз. Көн буе ват шулай үтә инде. Телевизор карыйсыз әйме? Телевизорда карыйбыз. Әле йөреп торасыз инде. Менә ике таяк белән. Бу авылга килен булып килгән идегезме? Келин булып. Келин 1958 жылына келдім. Январның 10-ында. Кайларда эшләдегез? Кая? Колхозда эшләдем. Эшләдем. Кибетчедә булып карадым. Агент булып та карадым. Кыш көне ике әбиең яши инде. Беребез мин яшим бер башта, Галия әбиең бер башта яши.
Fehim babam gider telletiye kışa baba. Onlar kaçalar Ceyge May ayında kaçalarlar. Bir-biringizga yurishasizmi unaqa? Girişimiz ne girmeydi. Girişimiz Allah'a şükür. Qaytası yok, bunu balıklar qaytap zirip zeratlarını yetiştirip giderler ha yılga bir. Şu bitti. Shaharda yashaganda ovul sog'indirami? Mana siz bit shaharga ketasiz. Ağız Kız günü. sağındıranı şunda tutup şunda üstten indi. Bunda yaşa bir rahat bir tane. Bunda yaşa olay sanki şey. Bunda bir yaşa kişi de yok olana kadar.